Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, Allah Teala şu cuma günlerimizni mübarek kılsın. O günahlarımızdan Allah Teala gafu eylep kıbretlerimizni kabul kılsın. Allah Teala'ga barcha maqtovlarimiz, hamd sanalarimiz, qilgan izgi amallarimiz erisha ko'rsin. Hamda endi aytgan salovat sharifalarimiz Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin ruh şeriflerine erişirge nasip olsun. Muhterem Müslüman kardeşler, Allah Teala bizge dünyalıkta dünya baxıtı, ahirette ahiret baxıtları nasip ete ko'rsin. Bugün yaşıp bitesi sözümüz inşallah siz indi bilgen aybir turunda, şulay da Müslümanlar arasında keng taralgan bir aybir turunda, ol da bolsa g'aybet hem söz yırtу turunda sileşip bitesi kelgen idi. Biz buni indi yılına bir neçe tapqir silep alabız, esga tushirib alabız. Chunki unutulib ketamiz qachog'ida hamdaki o'zimizda shu g'aybatga yoki so'z yirtuga kirib ketamiz. Endi narsa so'ng ul g'aybat degan vaqtda g'aybat ul bo'lmagan bir turunda so'z bor amanda. G'aba yag'ibu yo'qqa chiqu deb tarjima etiladi. Yo'q bo'lu yo'qqa chiqu. Shunga ko'ra da endi g'aybatning asli narsada biror kishi turunda ul bo'lmaganda silav. Bu bo'la g'aybat. Endi g'aybat bo'la ul aning turunda unga ishonmagan birni silav. Ya'ni kishi o'zi bo'lmaganda aning turunda anga ishonmagan birni silab o'tiru. Shundan aytırga kerak, kishiga umuman aning turunda silav ishonmay. Kishiga umuman ishonmay. Masalan, menga ishonmas edi, balki mening yaxshiliklarimni silab o'tiruvdi. Şulaybi. Нәрсәгә сөйләшеп утырган аның турында? Бәлки миңа ошамастыр, гаиләм турында сөйләшеп утыруда, эшем турында сөйләшеп утыруда. Шуңа күрә дә кешегә гомумән үзе булмаганда аның турында сөйләшү шап бетми. Әгәр дә әйтсәләр кешегә, менә без синең турында сөйләштек әле. Шундук күңелгә шом керер. Нәрсә сөйләделәр икән? Ул әйтә, курыкма, яхшысын гына сөйләдек ди. Барбер күңелдә кала курку. Шом кала. Юктыр. Яхшысын гына түгелдер, шулай. Монсында сөйләгәннәрдер, тегесендә сөйләгәннәрдер ди. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә кеше, мөселман кешесе, булсын башка кеше, бер дә яратмый үзе турында сөйләшкәнне. Ләкин хәзерге вакытта безнең замана ул гомумән кеше турында сөйләшүгә генә әйләнеп калды. Әгәр дә җыелсалар, шулай бер кешеләр, яки хаҗиларга да кирәкми, onun için var TikTok, onun için var Instagram. Anda kişi sililer. Kişini күрсәтәләр, шулай бит. Кеше турында язалар. Ул менә болай тегелә икән. Кай вакытта бәлки кеше үзе дә белми аның турында нинди сүзләр йөргәнен, шушы җирләрдә. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, гайбат белән сүз йөртүнең инде хәзер масштабы артты. Ул хәзер кешеләр белән генә чикләнми. Senin yanındагы кешеләр белән генә чикләнми. Ул хәзер бик еракларга, башка илләргә дә барып, бик тиз арада әйләнеп кайтырга мөмкин. Менә шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, моның турында без әлбәттә сөйләшеп китәргә тиешбез хәзерге шушы сүз таралган заманда. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Я аyyuhallazina amanu ijtanibu катиран минадh-дhanni инна баъдадh-дhanни ithmun. И иман китерүчеләр, Ирак булыгыз уйлардан, кайбер уйлар ул гынахты. Иң беренче булып, гайбат башлана уйдан. Гомумән алганда, безнең шундый бер теге башта ички ягыбызда туа ниятләр. Аннан соң ул чыга безнең тышкы ягыбызга. Шундый сүз бар, кемнең шулай бит инде. Мәсәлән, башында начар уй булса, ул телгә чыга. Телгә чыкса, ул гамәлгә чыга. Үзеннән үзе шулай килә. Димәк, әлбәттә, иң беренче булып уйларны, фикерләрне чистартырга кирәк. Кешенең гомумән алганда кеше барбер ике төрле тормыш белән яши. Берсе өйдә ул бер төрле, тышта бер төрле. Кешенең өйдә нинди икәнен беләсең килсә, баласына кара. Аның өйдә нинди икәнен беләсең. Кичкенә баласына кара. 7 яшькә кадәр. 8 яшькә кадәр кешенең баласына кара,
Ул үзен ничек тотса, демәк, теге әти-әнисе дә өйдә шундый. Бала сүгенеп йөри икән, демәк, теге кеше күп генә намаз укыса да, демәк, әти-әнисе аның өйдә шундый. Шундый кеше икән. Әти-әнинең гадәттә шулай бит инде индилеге шушы балалардан күренә. Менә шулай итеп кешенең барыбер уйлары бер төрле, сүзе бер төрле булырга мөмкин. Сүзе бер төрле, гамәле бер төрле булырга мөмкин. Мөселман кешесенең бу әйберләр туры килә. Уйда, сүздә, гамәлдә. Шуңа күрә инде Аллаһ Тәгалә безгә әйтә, күп уйларны калдырыгыз. Күп уйлар ул кешеләр турында уйла. Бу акча каян алды икән? Бу кая барды икән? Бу нишләп йөрде икән? Бу кем белән булды икән? Янында кем иде икән аның? Менә шундый уйларны калдырыгыз. Аллаһ Тәгалә әйтә. Чөнки буларның гынахлары булырга мөмкин бу уйларның. Шуннан да кай вакытта шундый уйлар килеп ала, шулай бит инде. Берәр кеше йорт алса, машина алса, каян алды икән акча дибез. Инде үзе бу сорау үзе проблема тудыра. Каян алды икән дигән сүз инде хәзер шик тудыра. Ул сиңа отчет бирергә тиешме? Каян алганын, шулай. Декларациясын күрсәтергә тиешме? Тиенен тиенгә. Менә шушы уйлар үзеннән үзе шайтан безне этәрә анасын начар уйларга. Һәм тел моны анасын сөйләп куярга мөмкин бер очрашканда. Башка кеше белән. Ялган, ялган шул. Аны эшләп алып булмый инде. Бетте китте. Шулай. Бетте китте. Менә шуның белән шул. Менә шуның өчен мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә әйтә, күп инде уйлар уйламагыз. Бу уйлар кешене нәрсәгә китерә? Бу бер аятта килә булар. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Вала таҗассасу." Бер-берегезне артыннан күзәтеп йөрмәгез. Бу кеше нинди икән, бу кеше нинди икән дип. Бу үзен ничек тота икән дип. Дөрес, сахабалар күзәткәннәр бер-берсен. Монда каршылык килеп туа. Сахабалар бер-берсен күзәткәннәр. Без беләбез, мәсәлән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бер сахабәгә турында әйтә, ул җәннәт әһле ди. Икенче берәү аны тикшерә башлый, артыннан йөри көне буе. Ләкин бу аның кимчелеген эзләп күзәтү түгел. Җәннәт әһле дигәчтән ул белмәкче була, ул нинди эш белән җәннәткә керә икән сынды. Аның максаты шул. Шуңа күрә бер-берегезне гаибен эзләмәгез, эзәрлекләмәгез дигән сүз, ул менә шушы гаиб эзләп эзәрлекләмәгез. Әгәр дә син аңа яхшылык теләсәң, яки үрнәк алырга теләсәң, бу вакытта күзәтергә мөмкин. Кай вакытта менә бу бер-береңне гаибен эзләү, каян монысын ничек беләбез? Хәзер кешене күзәтергә мөмкин нәрсәдән? Интернеттан. Керәбез дә, аның шулай бит инде страничкасына. Татарча ничек була инде страничка? Бит. Интернет битенә керәбез дә, карый башлыйбыз. Бу кеше нишләгән икән, нәрсә эшли, кем белән утыра авылында, китте. Бу шулай ук аның тормышы белән кызыксыну, шулай бит инде, аның инде бер гаибен эзләү була. Димәк, башта уй тугач син теге кеше турында информация эзли башлыйсың, һәм нишлисең? Вала я'туб бa'дукум бa'да. Һәм аның турында гайбәт сөйли башлыйсың. Аның турында уйладың, начар. Эзләп таптың аның турында берәр мәгълүмат. Һәм хәзер инде син аны эшлисең, сөйли башлыйсың. Сөйли башлыйсың ул үзе булмаганда. Ул фәлән, ул тегән, ул тегеләй, ул булай ди. Бу эшнең начарлыгы турында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Аюхиббу ахадукум ан я'кула лахма ахиhi maytan fakarihtumuhu." Сез яратасызмы ди бер-берегезнең мәйт итен ашарга ди. Юк ди, яратмыйсыз ди. Менә ул гайбәт сөйләү, исән кешенең итен ашау, үлгән кешенең итен ашау белән бер ди, мәйт ите ашау белән бер ди. Әлбәттә без беребез дә моны яратмыйбыз. Мәйт итен ашарга, шулай бит. Беребез дә яратмыйбыз. Менә шуңа күрә инде моны безгә аңларга кирәк, мөхтәрәм кардәшләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Инна дима'акум ва амвалакум ва а'радакум харамун алейкум ка хурмати яумикум хаза фи шахрикум хаза фи баладикум хаза ала хал баллагту." Сезнең каныгыз, малыгыз, намусыгыз бер-берегезгә харам, шушы көн харам булган кебек, шушы ай харам булган кебек, шушы шәһәр харам булган кебек. Мин сезгә җиткездемме ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә. Бу нәрсә дигән сүз? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям Мәккәдә Зилхиҗҗә аенда хаҗ вакытында бу сүзләрне әйтә.
Шуңа күрә әйтә, бу урын харам ди, бу ай харам ди. Шушы көн харам ди. Чөнки бу гайд көне була, хаҗ вакыты була. Бер-беребезнең каны, малы һәм намусы харам бер-беребезгә. Ягъни без бер-беребезне канын кыя алмыйбыз. Суга үтерә алмыйбыз бер-беребезне берничектә. Ул харам безнең өчен. Бер-беребезнең харам малы, без малын ала алмыйбыз бер-беребезнең булай гына. Безгә моның өчен сатып алу кирәк, яки бүләк итү кирәк, яки мирас итеп калу кирәк. Ягъни булай гына син тартып ала алмыйсың. Һәм бер-беребезнең намусы харам. Ләкин бу әйберләр мөселман араларында нишләптер онытыла. Нахай вакытта күрергә мөмкин ике мөселман кешесенең бер-берсенә пычак белән чыкканын, яки кылыч белән чыкканын. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, әгәр дә ди, бер мөселман кешесе икенче мөселман кешесенә кылыч күтәрсә, тегесе дә кылычын чыгарса ди, икесе дә тәмухта. Икесе дә тәмухта. Үтерергә теләгәне дә, үтерелгәне дә. Бүген кай вакытта безгә ишетергә туры килә, менә мөселманнар белән сугышканнар. Әйтик, Мәскәүдә үзбәкләр сугышкан, таҗиклар сугышканында бер-берсе белән. Я булмаса, безнең арабызда да була шулай бит мөселман кешеләре сугышкан. Мөселман кешесенә булган каны харам. Син аның канын кыя алмыйсың, ул сиңа харам. Әгәр дә мөселман кешесе сиңа кылыч белән чыкса, син карап торырга тиеш. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, мөселман кешесе чыкса сиңа каршы ди, син карап торырга тиеш ди. Аңлыйсызмы? Карап торып буламы бу вакытта? Беренче эшләмичә. Ягъни син инде аңа каршы кылыч яки берәр бер күтәрә алмыйсың. Ул сине үтерсен ди, җәннәткә керәсең ди. Чөнки син аның харам канын үзеңә харам дип танырга тиеш. Бүгенге көндә бер-берсенә каннарын рөхсәт иткән мөселманнар бар. Кеферлеккә чыгаралар да, сине үтерергә ярый диләр. Малларын алалар бер-берсенең шулай бит. Бер мөселман кешесе икенче мөселман кешесенә эшләгән өчен түләми. Бу бит аның малын алу була. Аның малына керү була. Бу харам. Һәм әлбәттә намусына тап төшерү. Аның турында сөйләп, аның дәрәҗәсен төшереп, аның инде эшләгән эшләрен бетереп, аның турында сөйләү бу намусына тап төшерү була, мөхтәрәм кардәшләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, менә шушы гайбәт өчен бар җәза ди. Кабердә аерым җәза бар. Кайбер гөнаһларга аерым җәза юк. Ләкин кайбер гөнаһларга аерым җәза бар. Кабер газабы, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, шушы гайбәт өчен була. Сез беләсез мәгълүм хәдисне. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям ике кабер янына китеп барганда нәрсә ди? Бу кешеләр ди азапланалар гөнаһлар өчен ди. Нинди гөнаһлар өчен? Бер хәдистә әйтелә, зур булмаган гөнаһ өчен ди, икенчесендә әйтелә, зур гөнаһлар өчен ди. Без моны ничек аңларга тиеш? Булар азапланалар кабердә, сез уйлыйсыз кичкенә гөнаһ өчен дип. Ләкин аларның гөнаһлары зур дип әйтергә тели Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям. Ягъни бу тормышта сез игътибар итмәгән гөнаһлар өчен алар азапланалар. Нинди гөнаһ? Берсе хаҗәтне үтәгәннән соң астын юып йөрми, истинҗа кылмый, икенчесе гайбәт сөйли. Без инде күп кенә татарлар безнең кылман куллана белмиләр, шулай бит. Татарның ике визитный карточкасы бар. Берсе чәй, берсе кымган. Шулай бит. Менә бу татарны шуннан белергә була инде. Кымган күтәреп йөрсә, аха, татар кешесе булды. Берсендә мәчеткә йөрибез. Мәктәптән кайттык та инде. Мәктәп түгел, бәрәңге алабыз. Шундый вакытлар авылда җомга көнне. Җомга көнне бәрәңге алабыз, җомга вакыты җитте. Без инде укытучыларга безгә җомга барырга кирәк. Якой монда бәрәңге шулай. Ләкин безгә нәрсә диләр? Башта бәрәңге диләр инде шулай мәктәптә. Шуны бәрәңгене тиз генә алып тордык та без йөгердек. Мәчеткә йөгереп кайттык инде элгәре өчен. Сөннәтне укыганнар иде. Безнең тәһарәт юк, без бәрәңге алган кап-кара без. Шулай бит инде битләр кара, куллар кара, эш киемнәре белән җомга укырга дип килдек. Бабайларга әйттек тә, инде торыгыз әле тәһарәт алганны дибез. Кымганнарны күтәрдек тә тәһарәт алырга урамга чыккан ик, теге балалар кайтып киләләр. Бәрәңге алучы балалар. Безнең классташлар, ул вакытта безнең 3нче класста инде.
8-9 класслар болғандыр енді. Қызлар қайтып келеміз, қымған білен шығып барамыз. И бізден келе башладылар. Қымған білен жүрейлер, ха-ха-ха, қымған тұтып жүрейлер, бабайлар, ха-ха-ха, тігілей бұлай. Біраз оңайсыз болды енді, солай. Қазір енді ойлайсың, сізге айтқан да бар енді бізге қошамат таққандар еді солай. Мәчітке кеш білен барғанда, енді ол 7-ші класстар болғандыр. Орамдағы ұлы кішілер бізге айтады, жымырқа жуушылар кетті деп. Зашылай деп қыдырталар бізді. Жымырқа жуушылар деп. Баралар жымырқа жуушылар. Ол енді мұхтарам қарашылар кішінің чиста еруі көресің дірісі шыбынбаған енді ол, солай бек. Ол чиста боларға тейішті өкілейді ол, олай бірлер. Солай деп аңларға керек. Әлхамдулилля, мұхтарам қарашылар біздің халқыбыз мұндан бір уақытта ұялмаған. Қазір енді ұната бітірді ол нәрсе екен. Ләкин біздің халықта ол гүл қымған тұрған, жылысы білін. Аны суытып тұрғандар да мешке істен алып қойғандар. Ұрамға шыққанда гүл қымған білін жүрген біздің халқыбыз. Оны ұнатмасқа керек. Һәм әлбәттә инде шушы қабірде тағын бір ғазап була, махсус гынах өчен, ул да булса ғайбәт сөйләгән өчен. Сүз йөрткән өчен, кеше турында әйткән сөйләгән өчен шулай. Менә шуңа күрә мөхтәрәм кардәшләр, сак булырга кирәк. Сак булырга кирәк. Шушы сүз йөртүдән Аллаһ Тәгалә безгә моны тыя беренчедән, икенчедән нинди пычрак кеше икәнен күрсәтә. Мәйт ите ашау белән берди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям моның өчен аерым бер газап бар ди. Һәм бу эш хәрам ди. Безгә шушы тыюлар җитәргә тиеш. Берсендә миңа бер кеше турында белергә кирәк иде мәгълүмат. Бер кеше турында нинди кеше икән бу дип. Мин бу кеше турында теш күрдем. Тештә бу кешенең тешләре начар иде, бозылган иде. Елмайып тора, нишләптер тешләре миңа бик ачык теге күренде. Чирегән тешләр аралары ерак тешләрнең. Парадан тос була бит әле. Аралары ерагайган, тешләре чирегән. Мәйтем, нәрсәне аңлата икән бу? Мин аңламадым. Ләкин бу кешене якынлаган белгәчтән аңладым. Бу гайбәтче кеше икән, сүз йөртүче. Бик каты сүз йөртә бу кеше. Тешләре нишләп шундый? Кем сүз йөртә, шул мәйт итен ашаучы ди. Кем ит күп ашый, шуның тешләре бозык була. Нишләп? Чөнки ит теш арасына кирип кала һәм тешне боза. Парадан тоз һәм башка әйберләр шуның аркасында килеп чыга, теш арасына ит керүдән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шуңа күрә ит ашагач гел тешләрен чистартырга кушкан. Бигрәк тә теш араларын. Ит кирип кара. Ит кирип кала да шул тешне боза. Менә мөхтәрәм карашлар, мин аннан соң гына аңладым. Соңыннан гына. Хәзер инде андай тешләр керсә белеп торырга була. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә сүз йөртү начар әйбер. Начар әйбер, һәм инде менә аның зыянын шулай бит без шуннан күрергә мөмкин без. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның әйткән хадисләреннән, Аллаһ Тәгаләнең аятларыннан. Иншааллаһ русчада сөйләп китик. Аъузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим, по-татарски уже поговорили, поэтому те, кто по-татарски знают, могут все спать. Те, кто по-татарски не понимает, могут проснуться, которые до этого спали 15 минут, да? Мы сегодня говорим о гайбат, о злословии, о сплетнях. Что такое сплетни и злословие? Сплетни – это когда ты говоришь о человеке плохое в его отсутствии. А злословие – это когда ты эти же слова говоришь с целью кого-то поссорить. Иногда в сплетнях нет злого умысла. Ты просто сидишь и говоришь. А злой умысел, он сам по себе появляется, то есть в результате. А злословие – это как раз когда ты специально это делаешь. Подходишь к человеку и говоришь: слушай, про тебя вот то-то, то ты сказал. Для чего? Чтобы их рассорить, чтобы их поссорить. Это называется ан-намима, злословие. Вы уже поняли, что это нельзя делать, правильно? Поэтому все, на этом заканчиваем. Рассказывать не будем. Нет, конечно, надо чуть-чуть рассказать. Почему? На сегодняшний день мусульмане этим страдают. В последнее время наткнулся на много роликов в интернете, где сидят и двое мусульман спорят.
где, у них разногласия по шариату, разногласия в каких-то вопросах акиды у них есть. Они сидят и спорят в интернете. Там просмотры и так далее, много-много просмотров, комментарии, конечно. Там в комментариях что такое? Джазак Аллаху хайран, брат, будь проклят тот человек. В комментариях. Они кафиры, они такие, они сякие, брат, ты молодец, надо им отвечать и так далее. Благодаря этим роликам еще ни один убежденный человек не отказался от своих мыслей. То есть два человека сидят, спорят, дискутируют, и один человек говорит: слушай, я послушал все твои доводы, я беру слова назад, ты прав, я принимаю твою позицию. Еще ни одного такого случая я не видел в интернете. Когда вот двое мусульман спорили бы о чем-то и переубедили бы друг друга. Потому что цель – это не переубедить. Цель там совсем другие. Но результат этого всего в чем выражается? Это смотрят не мусульмане и говорят: все отлично, все прекрасно. Они ссорятся. То есть они руки протирают и говорят: лишь бы не распространяли ислам. Лишь бы не распространяли слово Аллаха. Пусть они будут заняты круглые сутки вот этим между собой. Лишь бы ислам не распространяли. А мы свое делать будем делать. Пока вот эти мусульмане между собой ссорятся, появилось сообщество квир-мусульман. Что это за мусульмане? Мусульмане с нетрадиционной сексуальной ориентацией. У них уже есть свои мечети в Канаде, в Европе. Среди них есть и татары, которые говорят, что ислам не против этого. Пока мы этим занимаемся, пока между собой спорим, эти говорят: главное же, все нормально. Появляются совсем другие мусульмане, которые истинно заблудшие уже. Истинно. Которые развращают общество. И в том числе плохо показывают ислам. И помимо этого эти люди считают себя правыми. Они говорят: да, это мы в рай попадем. Они говорят. Поэтому, дорогие друзья, когда мы ругаем друг друга, вот такие вещи происходят. На сегодняшний день у нас немножко ислам буксует в призыве. Почему? Из-за двух причин. Первая причина – мы плохо говорим друг о друге. И вторая причина – у нас нет мягкости друг к другу. Мы очень суровые и жестокие между собой. Очень. Мы ничего не прощаем друг другу. Мы сразу уничтожаем человека, если он что-то там не так сделал, особенно верующий брат. Если замечание делаем, то мы делаем ему замечание прямо уничтожительно, так скажем. Высокомерно. Ты там, вот так, вот так. Высокомерие вот нет досюда, у нас уже мы утонули уже в этом высокомерии. Ну и, конечно же, плохо говорим друг о друге. А что, не мусульманин, что он посмотрит на это и скажет: зачем мне это надо? Меня здесь любят, уважают, мне все прощают. Я напьюсь, меня домой притаскивают. Да? Все нормально. Я этот грех сделаю там какой-то. Меня спокойно на работу берут. Все без проблем. Прощают. Еще похвалят за что-то. А туда я пойду, чего я там добьюсь? Меня будут все ненавидеть. И подчас, дорогие друзья, таким образом мы сами себя вредим. Пророк ﷺ сказал: «Я махшара, ман аслама билисанихи, валям юфдил иман иля кальбихи». О общество, сборище людей, которые уверовали языком, но не уверовали сердцем. То есть он обращается к так называемым мусульманам, к сборищу. Я махшар. Вы языком уверовали, сердцем не уверовали. Почему? لا تؤذوا المسلمين
Не вредите мусульманам. Валя туайрухум. Не ищите в них недостатки. Валя таттабиу ауратихим. Не ищите в них изъян. То есть не выявляйте эти вещи наружу. فَإِنَّهُ مَنْ تَتَّبَعَ عَوْرَةَ أَخِيهِ الْمُسْلِمِ. И тот, кто будет искать изъяны, недостатки своего брата мусульманина, تَتَّبَعَ اللَّهُ عَوْرَتَهُ. Аллах будет искать его изъян. Аллах лучше знает твои изъяны. И что он сделает? وَمَنْ تَتَّبَعَ عَوْرَتَهُ يَفْضَحُ وَلَوْ فِي جَوْفِ رَحْلِهِ. И если Аллах начнет твои искать недостатки, то он опозорит тебя даже у себя дома. Поэтому искать какие-то недостатки не надо. Если недостатки есть в обществе, надо о них говорить. Именно в обществе, если есть мусульман. Но не конкретно распространять недостатки отдельного человека. Иногда, дорогие друзья, мусульманин может покаяться в грехах, а ты уже рассказываешь о его недостатках. Человек уже покаялся. Он это совершил когда-то, когда помутнение разума, когда он был слаб верой, когда его обманули, когда его еще что-то сделали, или когда он был не мусульманином. Например, сахабу по имени Мариз, рады Аллаху анху, забили камнями за зина, за прелюбодеяние. Забили камнями, убили, все, он получил свое наказание. Идут двое человек и говорят, его убили как собаку. Говорят, почему? Ну потому что забили камнями как собаку. Почему они так сказали? Ну он зина сделал, так пренебрежительно к нему. Он зина сделал, там, грех сделал. Он получил свое наказание. Они были рады, удовлетворены, то, что они наказали преступника, и наслаждались этим, получали удовольствие от этого. Его забили, говорит, как собаку. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям это услышал. Шел спокойно дальше. И когда они проходили мимо одного покойного какого-то там животного, мертвого, уже гниющегося, пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал, идите, говорит, съешьте это мясо. Они сказали, о Расуль Аллах, это же гнилое мясо, как мы будем это есть? Он сказал, то, что вы сказали про своего брата, это хуже, чем есть это мясо. То, что вы сказали про своего брата, хотя он заслуженно получил наказание, это хуже, чем есть вот это мясо. Почему? Потому что, получив наказание в этом мире, человек уходит без греха. Если человек по шариату получает наказание, он уходит прощенный. Аллах дважды не наказывает. Поэтому, дорогие друзья, возможно, человек покаялся уже, возможно, человек уже исправился или получил свое наказание, а ты начинаешь до сих пор продолжаешь говорить о нем плохо. Хотя все знают об этом грехе, так скажем, да? Поэтому есть и такие моменты, дорогие друзья. Когда ты говоришь о своем брате то, что ему не нравится, это называется гайбат. Если это правда, это гайбат. Если это ложь, это бухтан. Скажите, пожалуйста, можем ли мы стопроцентно передать о ком-то информацию? Стопроцентно мы не можем. Поэтому к любому бухтану, гайбату приписывается бухтан. Часть бухтана. 0,1%, 1%. Чем дальше, тем хуже. Раньше говорили, если в начале деревни ты поскользнулся, это русский язык вообще сложный, да? Аяқ шуды, да. Если в начале деревни аяқ шуды, то в конце деревни что скажут? Тайып ығылды. Поэтому вот так вот слова, они идут. То есть, если в начале деревни ты подскользнулся, то в конце деревни тебе говорят, что ты упал уже. Почему? Потому что всегда вот так. Когда мы говорим, передаем слова, они передаются неполноценно. Люди так слышат, так услышали, ага, все, прибавили, и получилось вот так вот. Поэтому, когда мы учим Коран, мы учим таджвид. Чтобы вот и твое выражение Корана было одинаковым.
будь ты таджик, узбек, русский или татарин или араб, чтобы ты читал Коран одинаково. Чтобы по-разному не слышали, чтобы у тебя не было акцента, когда ты читаешь Коран, поэтому ты изучаешь таджвид. И поэтому, когда татарин, например, который изучил таджвид, читает Коран, араб его понимает. Акцента нет. Чтобы вот эта информация, она была правильной. Пророк ﷺ сказал, если как человек услышал, как от одного из его братьев ругают или унижают, айбат говорят там, или как-то честь его унижают, и он его не защитил, то и Аллах не защитит этого человека, когда ему потребуется помощь Аллаха. Когда, то есть, какому-то говорят плохо, что ты должен сделать? Ты должен сказать, ребята, прекратите это. Защитить честь своего брата-мусульманина. Если, говорит, ты это сделал, защитил, тогда и Аллах тебе поможет тогда, когда нужна будет помощь тебе Аллаха. То есть, мы не просто не должны участвовать или не говорить айбат, да мы еще должны бороться с этим. То есть, делать назидание и говорить этого не делайте. Но гайбат можно делать в некоторых случаях. Вы скажете, о, альхамдулилля. Да? А тут так страшно уже стало, да? Но можно делать гайбат в некоторых случаях. Когда? Когда у тебя есть жалоба кому-то, и ты идешь к судье, то есть вышестоящие органы, и говоришь, вот такой-то сделал то-то, то-то. Это не гайбат, это жалоба. Потому что так-то и получится и жаловаться нельзя, если гайбат нельзя, правильно? Ты же жалуешься на кого-то в его отсутствии. Можно жаловаться, потому что у тебя претензии, он тебе сделал плохо. Второе, если, например, человек открыто совершает грех, но он тебе не навредил, он просто общественно нарушает, так скажем, да, делает грех, и ты пошел тоже пожаловался на него. На кого? На того, кто имеет на него влияние. Вот ребенок, например, хулиганит, пошел родителям и сказал, это не гайбат, чтобы прекратить вот это вот безобразие. Или пошел опять-таки там на работу пожаловался, да? И так далее. Третье, это когда ты фетву спрашиваешь. Пришел к имаму и говоришь, о, имам, моя жена меня бьет. Хазрат, что мне с этим делать? То есть это не гайбат про жену. Ты говоришь, спрашиваешь, как выйти из этой ситуации. Моя жена меня бьет, Хазрат, что мне делать? Хазрат что говорит? Одевай юбку, готовь и мой пол, и проблема решится. А ей одень брюки, и все станет на свои места. То есть Хазрат тебе даст такой ответ. Четвертое. Когда, например, ты хочешь узнать поподробнее о ком-то. Например, хочешь заключить договор с каким-то человеком. Ты его не знаешь. И ты идешь, спрашиваешь, что это за человек? Кинул кого-то, может быть, да? Обманывает. Вот в этом случае уже должны сказать тебе правду. Это твой расспрос не гайбат, и тот, кто скажет про него правду, тоже не гайбат. И также, когда ты, например, хочешь жениться, выйти замуж, или наоборот, женить или выдать замуж, и спрашиваешь про потенциального жениха или невесту. Что это за люди? И они должны сказать правду. Должны рассказать и не утаить ничего. Потому что это предостережет от проблем. Или, например, когда раньше ученые хадисы, например, выясняли. Есть хадис, есть передатчики этих хадисов. Люди спрашивали про передатчиков. Что это за люди? Обманывают, не обманывают, там шутят, не шутят и так далее. Забывают, не забывают, какие у них память. Они же сами могут и не знать. Кого-то спрашивать могут. То есть в этом случае тоже это будет не гайбат. Также, например, человек открыто совершает зло какое-то. Соответственно, этого человека вынести на общее обсуждение и остановить тоже можно. Уже это тоже не является гайбатом, если это открыто он делает. У человека есть, например, шестое, известное прозвище. Например, слепой. У кого-то есть прозвище слепой. Или худой. Или хромой. Или хмуряк. У нас есть один товарищ хмуряк. То есть это известное прозвище, о котором все знают.
И сказать об этом, то есть таким образом о нем, это не гайбат. Почему? Потому что это общеизвестный факт, и он сам не против. Но если он сам против и обижается на это, тогда нельзя. Обычно они не против, потому что, понятно, да? Мы же даем прозвище там. У нас одного тут прозвали ученым, да? Какой он тут ученый? Это общеизвестный факт. Много знает человек. Поэтому такие вот прозвища тоже гайбатом не являются. Вот эти вещи разрешены. А так, чтобы иметь какое-то намерение, просто пообсуждать, тогда это харам. Тогда это большой грех. И последнее, что хочется сказать, гайбат Аллахом не прощается. Пока ты не попросишь прощения у того, о ком ты говорил гайбат. То есть нельзя просто сказать: «О, Аллах, я каюсь во всех гайбатах, которые я говорил. Прости меня». Нет. Ты должен пойти извиниться. Сказать: «О, я про тебя говорил плохое, извини меня. Я про тебя говорил плохое, извини меня, я тебя». Сколько людей там соберется? Мы даже не знаем. Мы даже не знаем количество, потому что настолько погрязли в этом, уже неизвестно, что сказали мы, о ком сказали. Это самое страшное. Поэтому надо задуматься, конечно, о таких вещах, дорогие друзья, потому что это вредит нам же, нашей умме, исламу вредит эти вещи. Тем более, когда мы живем среди немусульман. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم السميع الدعاء.